بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мөхтәрәм җәмәгать, без зикрләрне һәм дуаларны өйрәнүне дәвам итәбез. Киләсе дуа Али радиллаһу анһу дан килә. Али радиллаһу анһу сөйләве буенча аңарга бер кеше килде. Ул кеше коллыктан котылыр өчен бурышка кергән һәм Али радиллаһу анһуга килеп ярдәм сораган. Миңа ярдәмче бул дип. Һәм Али радиллаһу анһу аңа җавап биргән. Игътибар ит, мин сиңа шундый сүзләр өйрәтәчәкмен. Шундый сүзләр өйрәтәчәкмен, аларны миңа пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән. Ул әйтте: "Я Гали, синең бурычларың Ухуд тавы шаклы булса да, Аллаһ Таала шушы дуа сәбәпле шушы бурычларның түләнүен тәэмин итәчәк". Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: бурышларын булганда шушы дуаны укы: Аллаһумма кфини би халалика ан харамика ва агнини би фадлика амман сиваке. Аның тәрҗемәсе: Аллаһым, миңа харамдан сакланып, халал белән генә канагатланырга насип илә. Зинһар өчен синең мәрхәмәтеңнән кала, башкасына мохтаҗлык әйләмә. Дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дуаны өйрәтте. Шушы дуаны тагын бер тапкыр кабатлыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһумма кфини би халалика ан харамика ва агнини би фадлика амман сиваке". Һәм шушы дуаны без калган төрле авыр хәлләрдә дә укый алабыз иншааллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух.